Исәнме, кадерле тамашачы? Эфирда йолдызлык мизгелләре тапшыруы һәм гадәттәгечә без тормышта актив булган, бигрәк тә иҗади яктан сәләтле, үзләрен горурланып йолдызчыклар дип атаучы яшьләр белән таныштырачакбыз. Аларның Созвездие йолдызлык фестивалендә беренче адымнарын искә төшерәчәкбез һәм хәзерге көндә нинди казанышларга ирешкәнен беләчәкбез. Әйдәгез, вакытны сузмыйча фестиваль тарихына юл тотыйк. Ел. Дорога из города бию театра пирамида сәхнәсендә просто танцу биюне башкарган өчен гран-прига ия булды. Студия театра танца «Дорога из города» Казань! Город Казань! Ребятам также вручается кубок, диплом, медали, сертификаты присвоения имени обладателей гран-при на небесной карте вселенной, нетбук от компании «Мегафон» и государственная стипендия. Үз иҗади тормышында күп санлы җиңүләргә ирешкән бию төркеме өчен бу чираттагы җиңү дип уйлый гына күрмәгез. Яшь кызлар һәм егетләр абсолют җиңүче булу өчен 2008 елдан фестивальдә катнаштылар һәм ел саен җиңүгә ирештеләр. Төркем җитәкчеләре Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәрләре Лилия һәм Айрат Багаудиновлар яшь балаларының профессиональ биюче булуына гына түгел, ә чын кеше булуына күп көч куялар. Дөрес тәрбия бирергә тырышалар. Беләсегез килсә, 1995 елда оешкан төркемдә 5 кеше генә катнашты. Ә бүгенге көндә балалар саны 280-гә якын. Иң кечеләренә 4 яшь, ә зурларына тормыш юлы, мәктәп, институт тамамлагач, янәдән яраткан, туган төркем диварларына әйләнеп кайтаралар. Бию театрының иҗаты турында сөйләшкәндә, аларның һәрбер номеры үзенчәлекле. Айрыша тирән мәгънәле дип әйтер идем.
Мәктәптә бейгән егетләр һәм кызлар күп еллар дәвамында җыелган тәҗрибәләрен яшь буынга тапшыралар. Бүгенге көндә кайберләре мәдәният институтын тәмамлап, кайберләре әле һаманда укып, үз тормышын бию белән бәйләргә әзерләнәләр. Чираттагы геройыбызның тормыш һәм иҗат юлы Лениногорск шәһәрендә башланды. Кечкенәдән үк сәнгатькә, җырга гашыйк булган малай үз теләгенә ирешү өчен бер генә түгел, ә 3 җитәкче белән шөгыльләнде. Нечкә күңелле, сабыр, бик тә сәләтле Даниил Ивановның 2005 еллык фестиваль мизгелләрен искә төшерик. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стаей я поплыву в такой же земле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Елдан-ел Даниилның тавышынығып, осталыгы арта барды. Перспективалы җырчының 2011 елда фестиваль сәхнәсендә башкарган җыры Кырымда созвездие йолдызлык иҗади сменасы кысаларында үтүче Артекта һәм Севастопольдә булган концертларда бик матур яңгырады. Измеряю жизнь количеством друзей. Расстояния, тревогами разлук, и оставляя в моем сердце каждый звук, взлетают в небо птицы музыки моей. Глаза любимых, две тревожные звезды, они зовут меня в опасные глубины. В весеннем паводке раскалывая льдины, моей души коснется пламя красоты. Но почему листья опадают? Почему птицы улетают? Почему все кончается когда-то, и мгновением нет возврата? Так зачем спешим куда-то мы? Я пленник музыки, что за собой зовет, распятый строками, что ввысь меня уносят.
И мне все кажется, что не наступит осень, и никогда не будет прерван мой полет. Но почему листья опадают? Почему птицы улетают? Почему все кончается когда-то, и мгновением нет возврата? Так зачем спешим куда-то мы? Кончается когда-то, и мгновением нет возврата. Так зачем спешим куда-то мы? Я измеряю жизнь количеством друзей. Бүгінгі күнде Даниил Мәскәүдә популяр җырчыгына түгел. Ул Рәсәйнең театр сәнгате институтын тәмамлап, актерлык һөнәрендә үзләштерде. Рәсәйнең халык артисты Валерий Гаркалин җитәкчелегендәге курста ул иң яхшы студентларының берсе булып саналды. Җырга да, актерлыкка да оста булып чыкты безнең Гади Лениногорск егетебез. Алдагы героинябыз белән әтәнисе генә түгел, бөтен Минзәлә халкы горурлана. Аның тавышын бер ишеткәч, онытырга мөмкин түгел. Күңелгә кереп кала. Әйдәгез күп сөйләп тормыйк, үзе белән якынрак танышыйк. Бүген бездә кунакта Розилә Хәйретдинова. Мин үземнең иҗат юлымны инде менә шушы зур сәхнәгә аяк басуымны үзебезнең яраткан фестивалебез Созвездие Йолдызлык конкурсы белән бәйлим. Беренче чыгышымны мин әле дә хәтерлим, ул безнең 2003 елда булды. Без Нижнекамск шәһәренә зур автобусга тиялеп балалар белән әле белмиде идек без, ул нинди фестиваль, шушы фестиваль безгә нәрсә күрсәтәчәген гел дә белмичә теге авыл балалары без бергәләшеп автобусга җыелышып киттек беренче тапкыр шушы конкурска.
Мен инде әлбәттә Бірінші қатнашуым 2003 елда сольно булмады. Біз ансамбль белән катнаштык. Инде 2004 елга инде біз бергәләшеп үземнең минем оқытучым, минем остазым Ләйсән Уразаева Камиловна белән репертуар токлап, беренче тапкыр шушы фестивальдә инде сольно беренче тапкыр шушы фестивальдә катнашырга булдык. Беренче катнашуым әлбәттә инде уңышлы булмады дип әйтәм микән, инде уңышлы булмады. Без шушы безнең чыгышыбыз уңышлы булмаганнан соң үзебезнең өметебезне югалтмадык һәм 2нче елга да без шушында барып катнашырга булдык. Ул инде 2005 елда булды. 2005 елда мин Ярчалы шәһәрендә үземнең средний группа кызлар арасында мин 2нче урынга лайык булып, инде мин Казанга чакырылып булдым. Безгә инде ул вакытта әле Казанны һич тә күрмәгән кыз, кечкенә кыз. Миңа шундый бәхет булган иде. Шул хәтле минем әти-әниләрем куанды. Мин үзем куандым. Безгә шул хәтле шундый бәхет кичердем мин. Әлбәттә бу балалар өчен, менә бала күңеле өчен иң бәхетле иң бәхетле мизгелләрнең берсе булгандыр. Чөнки ул минем һаман күңелемдә дә менә шушы хисләр һаман күңелемдә дә сакланып калды. Шуннан бирле инде мин ел сайын шушы безнең өзелеп яраткан фестиваль конкурсыбызда катнаша башладым. Елдан ел инде мин яңа үрләр яллый башладым. Шушы менә 2003 елдан алып 2012 елга хәтлем үз тормышымны шушы фестиваль белән бәйләдем. Башласаң шат җыры белән, әллә язмыш булдың микән, әллә ялгыш кем белгән, син авырга ала күрмә гаеплеләр, үзләми, тик йөрәккә тынгы бирми, әйтми калган сүзләре. Хушлашканда каушап калды, никтер җитмәде көчем, еллар узу кирәк микән, бер көн аңлашу өчен, өмет өзмим күрешербез, мин сөйләрмен барысын, язгы ташу юып китәр, яшь йөрәкнең ярасы. Кырга чыгып көзгә җилгә, шишәрмен уйларымны, сенсез генә үтә башлыйм мин тормыш юлларымны. Хисләр бары бер истә калыр, берсез үтмәстер ул. Кеше күңлен аңлыйм дисәң, бер гомер җитмәстер ул.
фестиваль минем өчен икенче йортым, ул минем икенче гаиләм. Хәзерге вакытта мин инде бәхетле әни, Аллага шөкер. Минем яраткан гаиләм, ирем һәм балам бар. Хатын кызның тормышында үзенә бер хас җиңел булмаган сайлау туры килә. Ул инде иҗат юлымы, ләки гаиләме. Минем өчен барыбер күңелгә якын минем гаиләм, чөнки беренче урынга мин әлбәттә хәзер инде гаиләмне куям. Мине әледә әтинең яшагын, әнинең яшагын хәтерлим. Күңелләрдә сөзәлдә яп-яш, әти җаным, әни кадерлем, әти әни йортта туган мис, бәхет бишелде бисмигелебезгә, әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә, әти әни йортта туган нигез, бәхет бишелде бисмигелебезгә, әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә. Гомер үткән саен ныграк тоям, бар канатлы бәхет кадерем. Сез булганда мөлдерәмә бәхет, әти җаным, әни кадерлем, әти әни йортта туган нигез, бәхет бишелде бисмигелебезгә, әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә. Алдагы көннәремдә дә инде мин ала бирсә үземнең матурдан-матур җырларымны яздырып, матурдан-матур клипларымны төшереп, үземнең иҗат юлымны дәвам итәчәкмен. Һәм инде әлбәттә үзебезнең яраткан фестивалебезнең дәвамын көтеп калачакмын. Кадерле тамашачы, бүген без синең белән бергә 3 якты йолдызчыкның мизгелләрен искә алдык. 18 еллык тарихта андый йолдызчыклар әле шактый. Димәк, киләсе очрашуларга кадәр сау бул.